Sen ne işlisin bunda? Sen muzikaga үйрөнүп келдin. Mine sana birinci sabak. Elegi sabakны aksiyon gibi kabul et. Diyanın aşını çıkargan kişi tağın 3 kişinin aşını çıkara. Мен быйыл оқу процессына бірнеқадар өзгеріштер кіртірге болдым. Бұл жолы контрактны махсус кастинг аша узган кішілеріне олашақ. Сайланғандар 1 жылға стажировкаға шет елге жолданылады. А контракт алар белән 5 жылға түзелә. Оқу жылы ақырына якынлашканда кім яңа студент алсын инде? Үстөбүнө чыгарылыш курска. Ничек имтихандарын тапшырачак? Әйтте диярсең, умылда былай гына кире белмәгән. Oğuşlar. Rahmet rahmet. Siz bilmiysizmi? Qo'ya ketadi har vaqt. Ulan. Uzun. En iyisini arıgansın. Biraz yol et. Ben de uzun işlep. Bir uzun işlep. Barmı? Бар түгел микәнен ничек аңларга? Мәхәббәтне ничек аңларга? Кыскасы, мәхәббәт ул җыр. Һәр кешенең үз җыры. Daniel. Senin мәхәббәт җырың нинди? Үзем язган җыр. Мин аны сөйгән ярыма гына башкарачакмын. О, как романтично. Ул җырыңда бармы? Бәлки, Belki. Min нәрсәдер белмим. бәлки син нәрсәдер белмисең. Так нечестно, мин бит синең дустың. Sen ялыйда беләсеңме соң? Selam Zeliye. Сәлам. Уку алдынан бераз тренировать итмәкче идем. Сен шундый тырыш. Сен чыгыш ясаганда сиңа гына карап торасы килә. Рәхмәт. Сен кастингта катнашасыңмы? Әйе. Мин дә катнашам. Бүген укудан соң нишлисең? Диана белән очрашабыз. Сеанс френдзоны. Нәрсә? Просто барысы да күрә, барысы да аңлый. Әйтәсе килми дә тик синән көләләр. Ә мин ни өчен Диана сине шундый уңайсыз хәлгә калдырганын берничек тә аңламыйм. Гомумән, яныңда булган шундый асыл егетне ничек күрмәскә мөмкин икәнен аңламыйм. Зәлия, безнең арага кысылма зинһар. Үзе ягына кара. Сиңа игътибар җитә дип уйлыйм. Әйе, җитә. Тик миңа синең игътибарың кирәк. Ә миңа синең игътибарың кирәк түгел. Гафу. Бу вакытлыча. Я, нишәдә? Бүген бердә актыбыз алда. Яхшы, кызлар, сез әзерме? Әйе, син? 100% өстәвенә сюрприз әзерләдем. Инглиз җырын инглишә түгел. Ну, күрерсез. Сәлам. Сәлам. Бер нәрсә дә үзгәрми. Гәрчә, бүген син атнага икенче тапкыр паралар башланганчы киләсең. Бу зур уңыш.
Бәлки сиңа безнең белән общагада яшәргәдер. Или бу синең дәрәҗәң түгелме? Зәлия, син бүген тискәре аяктан тордыңмы әллә? Гәрчә син атнаның һәр көнендә шулай торасың бугай. Ләкин бу минем проблема түгел. Кызлар, талашмагыз. Бүген бит тарихи көн, кастинг. Безнең тормышлар үзгәрергә мөмкин. Зәлия, булачак йолдыз белән свиданиягә ничек карыйсың? Бәйләнмәле, кызлар. Niye kiralısın? Классный же. Камикадзе. О, Данияр, Сәлам. сәлам. Хәлләр ничек? Нормально. Ничәдә костюм? Бердә актовый залда шуңа киттек барыларга. Аннарысы вперед пичтек. Бары тигезгә, бары тигезгә, бары тигезгә, бары тигезгә, бары тигезгә. Камила апа. Камила апа. Юқор дәресләр нәрсәгә кирәк инде? Ну, киләчәктә бер вокалда, яисә берәр ансамбльдә 40 кеше арасында 3нче рәттә басып торыр өчен кирәк. Хор дәресләре коллектив белән һәм төркем белән җырларга өйрәтә. Ләкин солистларга мондый белем кирәк түгел. Исәнмисез? Ну, сез әзерме? Әзер. Марат кайда? Белмибез. Ярар. Башлыйбыз. Так, молодцы. Рәхмәт сезгә. Шуның белән безнең дәресебез тәмам. Көтәмез үзегезне, сез вокалларыгызны кичен укыйсыз. Сау булыгыз. Камила апа. Алло, Марат, син кайда? иде. Син укуда булырга тиеш. Нишләп син өйдә утырасың? Отырмыйм мин. Ятам. Ярты сәгатьтән көйләктә булмасаң, син утыра да, ята да алмаячаксың. Ние? Чөнки утырыр да, ятыр да урыннарың эт талагандай авыртачак. Ярты сәгатьтән кабинетта бул. Хәзер төркемнәргә бүленеп бейбез. Беренче төркем, киттек. Тренер, мин биймәсәм буламы? Аяк алты. Бар, утыр. Boşandan oyunu orta başladı ol senin. Хәзердән Sen bilmez için geldir yine sebepler bulayım mı? ишем авырта. Ишем. Күңел булгана. Баш авырта. Нима бу? Учуңды сындырган камын. Бию мине куркыта. Гомумән, бию минем өчен түгел, үзең беләсең. Миңа калса, киләчәктә бу белемнәр, тегәләрәге хәрәкәтләр миңа кирәкмәячәк. Артист универсал булырга тиеш. Универсал булып кемдә артист була? Ә син универсал булмыйча артист булып кара. Үзең беләсең. Тик куркыткан әйберләрдән геллә качып йөреп булмый. Берәр качан куркуның йөзенә туры карага туры киләчәк. Берәр качан бит ул. Бер качан булмаса да мин каршы түгел. Икенче төркем. Барыз бар, биегез. Марат, без синең белән сөйләштек түгелмесең инде? Без мин монда ел ахырына кадәр буам дип сөйләштек. Ә уку турында сүз юк иде. Марат, нервыма тимә, зинһар. Мин сине монда урнаштырдым икән.
Demek okuyorsun. Okuyorsun kilmese ишекләр açık. Var git. Belki armiya saflarında başına biraz akıl kirer. Endi casting turunda aytып turасы da yok. Senin şansların yoklығы hatta миңа да her şak senin jaklı bulgan туганыңа да белгілі. Ичмасам, гади имтиханнарны тапшырып чыксаң, шулсы да җитә. Күбрәккә син сәләтле түгел икән. Шуңа күрә, ант итәм, әгәр дә бер генә дәресне калдырсаң да, мин сине куып чыгарачакмын. Аңлашылдымы? Все, бар, кит, минем былай да эшләр күп. Мин нәрсәгә сәләтле? Все, бар. Сәлем, мана дөрес бит. Мин Миләүшә, ләкин барсы да миңа Мила дип белешәләр. Карап, мин безнең курс турында социаль челтәләрдә блог алып барам. Мөмкин булса, блог өчен кыска гына интервью алсак ничек булыр микән? Подписчиклар синең турында беләләр. Аларны синең белән таныштырасы иде. Юк. В смысле юк? Прямо. Грубиян. Все пресно. Нәрсә? Барса да ничектер дөрес, шунлыктан тозсыз шәхесләр юк. Ә безгә яңа йөзләр, яңа талантлар, яңа формат кирәк. Ничек настрой? Тынгысыз. Мен үз алмасам, будан сеңдер иҗади киләчәк точно булмаячак. Барда яхшы булачак. Бу зур мөмкинлек һәм син аны кулыңнан ычкындырмаячаксың. Калимуллин Данияр. I found the love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is full lion, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whisper underneath my breath, but you heard it, telling you. Утомительная кучка академиков. Нәрсә дидең? Скучный дим. Әлдә әле йокы туйды. Алайса буны дячадан йоклап китәр идем. Бер сорау. Ә син үзең нәрсә эшли аласың? Миңа калса синдә бер талант. Кеше тәнкыйтьләү. Һәм бу талант бер тиендә тормый. Мин сиңа бәхәс тәкъдим итәм. Әгәр дә мин кастинг булсам,
Син алтын балык кебек минем эш теләкне башкарачаксың. Узмасаң? Булмаса, мин син теләкләреңне башкарачакмын. Ләкин алай булмаячак. Сөйләшсек. Ну, куркыта инде. Сез кім боласыз? Самовыдвиженец. Нәрсе эшлейсіз? Нәрсә кирәк? Рэп оқый аласыңбы? Easy. Тик татарча гына. Татарча яхшырак та. Ültede bugün marat, bugün mini yarat Uberge, biz o'zgartamiz tatar jırına zamancha qarash eng muhimi birinchi odim Qo'rqma xotalarda to'plangan sirlar Turma tik turma birgina o'rnida barsida o'z qo'lingda olg'a taba Har kishining xiyoli bo'la lekin yaqinlarda qarshi tarar Quloq sol kutma o'zingcha ishla oldin o'yla Shu shaqda natija orta o'ylar tuva xiyollar shanga osha Tilim so'zga har birigizga o'z yo'lingizni topib yilmayib yasharga o'tirma bugundan boshla bir qachon xiyoling unutma borsida tik bizdan tura bir ikki uch bizda dard bizda kuch bizda dard bizda kuch bizda dard bizda kuch